Ең көп жеңуші призерлар әзірлеген технология оқушыларын сәхнәгә шақырамыз. Актаныш муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбе технология укытучысы Раил Рамил улы Яманов. Район башлыгының рәхмәт хаты, истәлеккә фотосурәт, әлбәттә инде алкышлар. Уразай төп гомуми белем бирү мәктәбенең технология укытучысы Нияз Фаяздин улы Гыймазов. Рахмат егетләр, хезмәтегезгә, исәнлек, саулык, уңышлар үзегезгә. Актаныш муниципаль районы башлыгы мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Беренче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбе технология укытучысы Рахманов Алмаз Шамил улы. Алкышларыбызны, хөрмәтле устазларны, Белегей төп гомуми белем бирү мәктәбе технология укытучысы Әхмәтов Рәмзил Хуҗагали улы. Тагырда бар мактау грамоталарын котлыйбыз, уңышлар, истәлек, саулык. Рәхмәт бик зур итеп.